Бейлар мирасын тұрғызу зерле ijtimoiy uyushmasi yetakchisi İskender Efendi'ye İskender Şöngərəyə verəmiz. Hürmetli konuklar, konferensiya vakilleri, Ömer Faridovich, Berat Renatovich, Denis Fanisovich. Ең бірінші айтасым келгенде міне Қазаннан Ирак бетінде. Міне бүгін келер үшін Қытайлық кішілер сағат түнгі 2-де тұрға тиішлер еді. Сағат 4-те әлі Площадь Свободадан андан автобус кете, оны барып жетерге керек. Міне ойлағыз. Біз енді Иракында тұрабыз. Иракта тұрсақ та біздің мұнда бик күшті потенциал бар. Міне қазір мен айтып кетермін, нендей потенциал біздің бар. Анан соң Мені бүгін күні бойы мақтайлар, но мен мұнда өзімін әштәмеймін, біздің мұнда команда бар. Мен шат, что біздің команда, біз бірге әшлейбіз, бірден әшлейбіз. Раифов Гараев бар. Біздің главасы біздің Раиф Вагапов бар. Нурия Раифовна міне, мұнда орта тұрса да, ол әлі кеше сағат түнде 11-ші аптада музейде айды кіргенім мәлі. Қалан сәдәрі ішпей, язады, шында. Бұл команда белән бірге әшлейміз. Аллаға бик зор рахмат әйтәсем килә. Мен Казандан булса да, мне не деп уйларым теге. Указывает только, что делать. Без монда эшләргә тиеш дип алар меня обижать итәләр инде. Монда сине тынгы бирмисең дип. Гафу итсеннәр инде мине, шуннан әйтәм. Но селкенмәсәк булмый. Сезнең алдыгызда, менә монда карап барасыз иде. Әле Sizin aldığınızda bir tuğan Bulgar ismindeki Tarihi Madeni Müzesi'nin Kileşek proyektinin prezentasyası. Respublikamızga ne için gerek bulup, Rumen Tatar dünyasında bu proyektinin nindi rol oynap turgaşı turunda kıskaça çalışın. İjbuy avulu tarihi turunda birinci мәгълүмат etəm, biləsiz indi, Agirjidən 1 şakram kirəsində urnaşqan Mari avuluna 17-ci asırda birinci Tatarlardan kelib urnaşular ma'lum. 19-cı asırda bu avulda yaşayan birinci Dilya sövdəgəri Məhəmmədcan Əhmədcanov yardımı bilan zor məscid, qızlar һәм малайлар gimnaziyaları, o'qituvchilar yurti, bir necha savdo binolari, qonaqxona, qimiz bilan davolib turgan shifoxona һәм boshqa binolar borliqqa keladi. U binolarning unisi bugungi kunga qadar saqlanib qolingan. 20-asr boshida o'qituvchi muallimlar bir tuğan Nigmatulin bo'ylar tarafidan avulimizda bor kerak adamni taratgan o'quv yurtlari borliqqa keladi. Малайлар һәм кызлар гимназиясы. Мисал өчен шушы вакытта Россиябызда 4 атаклы мәдрәсәләр эшләп килгән. Казанда урнашкан Мөхәммәдия, Оренбург шәһәрендә Хусейния, Уфада Галия һәм Ижбуй авылында булган Буйлар мәдрәсәсе. Бу мәдрәсәнең уку программалары алдынгы һәм прогрессив булуы мәгълүм. Игътибар итсәгез, менә 3 мәдрәсә шәһәрдә булган, аның берсе Буйда, авылда. Уку тәбилләрен карасак, укучыларга 6 тел укытылу билгеле. Авылыбызда тирә-юньнән генә түгел, чит илләрдән дә килеп укыган шәкертләр булды да билгеле. Рус, татар, гарәп, фарсы, төрек һәм дә ул чакта Россиядә бик популяр булган француз телендә укытыла. Кайбер укучыларның атаклы Мөхәммәдия, Хусейния мәдрәсәләрен ташлап, ерак булган Ижбуйга килеп укуларын дәвам итүләре турында тарихи документлар мәгълүм. Алдыгызда шагыйрыбыз Габдулла Тукайның яраткан кызы Зәйтүнә Мавлудованың Бугай мәдрәсәсен бетерү таныклыгы. Аларның тарихка кирип калган мәсьәләләре турында бүгенге көндә Камал театры сәхнәсендә барган режиссер Айдар Заббаровның Казанга Тукай кайткан дигән пьесасын карап белә алабыз. Бүгенге көндә телевидениедә, матбугатта һәм башка чыганакларда милләтебез югала бара дигән сүзләрне торган саен ешрак ишетәбез. Соңгы 20 елда татарларның саны 2 миллионга кимеде дигән статистик отчетларда бастырылдылар. Татар телендә укыту, гырыф-гадәтләрне саклау, аеруча кызларыбызны милли рәвештә тәрбияләп укыту кирәклеген Ижау, Ярчаллы, Минзәлә, Сарапул, Киров өлкәсендә тирә-юньдә 130 километр радиуста яшәүче 400 меңгә якын милләттәшләребездән ишетеп торабыз. Бүгенге көндә Татарстанда малайларны милли рәвештә дини белемнәр биреп укыта торган 2 пансионат бар. Әлмәт шәһәрендә һәм Савар районының Бөрбаш авылында. Кыз балалар өчен мондый шартлар әле тудырылмаган. Шуңа күрә безнең төбәктә дә, Ижбуйда
кызлар пансионаты кирәк дип шуклыйбыз. Бу эш тарихи гадәлекне торгызуда була. Чөнки 19 гасырда беренче булып татар кызлар пансионаты безнең авылда барлыкка килгән бит. Авылыбызда үтә торган фәнни-гамәли конференция дигән резолюциядә бу турыда әйтә. Менә бу ел инде Мөслисә буйга 155 ел тулу уңайыннан авылыбызда фәнни-гамәли конференция уза. Кызларны аерым укыту өчен бүгенге көндә кайбер шартлар тудырылган инде. Көндезге дәресләрне Ижуй урта мәктәбендә аерым класслар җыеп укытып була. Хәзерге көндә, мәсәлән, әйтергә кирәк, урта мәктәптә нибары 71 бала калды. Мәктәп 250 бала кабул итә. Рәисебез Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә торгызылган сәүдәгәр Мөхәммәд Әхмәтҗанов йорт музее бинасында укудан тыш тарихи милли темага багышланган дәресләр бирергә мөмкин. Авылыбыз элек-электән бердәм комплекс булып эшләгән. Монда мәдрәсә күлләре, атаулар, шәкертләр һәм халык өчен ял итү урыннары да булуы мәгълүм. Мәсәлән, мәдрәсәнең бер бинасы күл атавында урнашкан булуы билгеле. Кибетләр, тулай тораклар эшләп килгән. Менә тулай торак турында әйтмәле. Менә без Җәлил хәзрәт белән һәм Ияс хәзрәт белән кичә килдек. Ял иттек без Әгәрҗидәге тулай торакта. Әгәр дә Ижуйда тулай торак булса бит инде, сез ял итеп килгән булырсыз, шулай бит, дөрес әйтәм бит инде. Улы мәчет уякта ул чагында бер елы 500-гә якын намаз укучы кабул иткән. Шул уңайдан тарихи мирасны торгызу нияте белән без авылыбызның киләчәк проектын әзерләдек. Аны без 4 этапка бүлдек. Беренче этап пансионат төзү һәм укытучылар өчен буйлар йортын тулай торак рәвешендә ремонтлап конструкцияләү. Берничә сүз пансионат турында. 2 катлы 1650 квадрат метрлы кызлар гимназиясе пансионатының эскиз проектын эшләндердек. 19 гасыр ахырында салынган пансионат бинасы Совет власты белән 20 гасыр уртасында сүтелә. Яңа бинаны үз нигезенә куярга дип кирәк саныйсына күрсәткән картадан үз нигезе шунда. Саклап калынган укытучы галимнәр яшәгән 2 этажлы бинаны килеп торучы укытучы мөгаллимнәр өчен тулай торак итеп кулланып була. Ремонтка мохтаҗ объект культурного наследия хәзерге көндә шуңа кадакта сорга ярамый, рөхсәтсез. Икенче этап мәдрәсә күлен торгызу һәм олы мәчетне ремонтлау. Күлне торгызу өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. 5 гектар ачык җир бар авылда. Борынгы күл русласы. Суын алмаштырып тору өчен канал казып күлне елга белән тоташтырып була. Мәчет бинасы 500 квадрат метрдан зуррак. Бүгенге көндә буш тора. Шулай ук объект культурного наследия. Мәчеткә кызлар өчен мәдрәсә бүлмәләре ясап була. Өченче этап кунакхана һәм мәдәният йорты биналарын ремонтлау. 19 гасырда сәүдәгәр Габдулла Губайдуллин тарафыннан салынган кунакхана бинасы хәзерге көндә авыл мәчете вазифасын башкара. Мәдәният бинасы. Фасад өлешенең һәм җәйге театр проектларын шулай әзерләдек. Үз чиратын көтәләренә безгә инде закламай мәдәният йортын ремонтларга акча бирергә тиеш. Фәрит, сезнең ярдәм кирәк иде. Безнең проект әзер. Аны менә шушындый рәвештә күреп торасыз. Композит материаллардан бик күп тә түгел, 7-8 миллионга сыйшып була димәю. Аны шулай итеп ремонтласак бик матур булып торыр, чөнки мәктәпне ремонтлаганда үзегез күрәсез, шулай итеп мин монда килеп кысылып инде Макаровның кәҗәсенә диеп, әле бу шигала мәрхүм шулай итеп эшләдек. Хәзер матур күркәм булып тора мәктәбебез. 4нче этап. Авылыбызга замандагыча спорт мәйданы кирәк. Авыл советы алдында мәйданны матур итеп ремонтларга да кирәк. Ял итү зоналары кирәк, тротуарлар, ландшафт планы буенча агачлар һәм куаклар утыртырга кирәк. Безнең уйлавыбызча, авылыбызны тулайын тарихи, мәдәни, туристик үзәк итеп төзү мөһим. Бу безнең илебезгә, аеруча милләтебезгә хезмәт итеп торучы, бар тирәдән үзенә милләттәшләребезне түгел, бүтән халык вәкилләрендә җәлеп итеп торучы бердәм туристик һәм укыту үзәге булыр дип ышанып калабыз.
Hörmətli qonaqlar, biz Uşqul bilan jirliyimiz endi bizim biznesmenler. Bunda ayrıca bizim dereceli, onurlu bir kütüp algan bizim qonaqlarga kişiler bilse de bizim böleklerimiz var. İskender'e biraz rahmet. Bir Batur proyekti için, üretler içinde.